Россия шаңғы юллары 2022 спорт чарасы быйыл да күп санлы шаңғы сөюче зәйлеләрнең үзенә җыйды. Ярышларда катнашырга теләүчеләр күп булганлыктан, шулай ук авыру таралуны да кисәтеп, бу юлы ул 2 мәйданда уздырылды. 12 февраль көнне Энергия стадионы белән Яңа шәһәр урман аланы бәйрәм мәйданчыгына әверелде. Стадионның шаңғы юлында балалар бакчалары коллективлары һәм 8нче сыйныфка кадәр булган укучылар өчен старт бирелде. Юбилейная лыжня России проходит очень знаменательные дни. Участников, желающих так много, что мы впервые в этом году лыжню России проводим в 2 площадках. Невозможно было столько людей разместить просто в лесном массиве, где у нас лыжня. И поэтому дополнительно пришлось еще и запустить лыжню здесь, в стадионе. Узышларга һәр бала күтәренке кәеф белән килгән араларында шаңгыга тәүге тапкыр басучылар да, атнасына 2-3 тапкыр табигатькә чыгып шуучылары да бар. Стараемся каждый год участвовать, насколько получается. В прошлом году просто погодные условия не очень были хорошие для таких новогодних, праздничных, скажем так, выходов. А так сегодня, да, настроение вот спортивное. Мама с лыжами, папа с лыжами. Да, садик, школу. Тоже они ходят на освещенной трассе, ходим почти каждый день. Спорт бәйрәме өчен һава торышы уңай торды бу көнне. Яңа шәһәр урман буена да һәркем күтәренке рухта килгән. Ярышларны ачу чарасында бер төркем спорт сөючегә ГТО нормативын алтын медальгә тапшыруны дәлилләгән күкрәк билгеләре тапшырылды. Знак отличия 4-й ступени Всероссийского физкультурного комплекса «Готов к труду и обороне» вручается Большеглазову Илье. Урман буендагы стартка беренче булып ветераннар, алардан соң студентлар, оешмаларда хезмәт куючылар, өлкән сыйныф укучылары басты. Өлкәннәргә стартны район башлыгы Разиф Кәримов бирде. Все на старт! Внимание! Марш! Дистанция һәркем өчен дә бер, алар 1800 чакрым арада җитезлеккә көч сынаштылар. Бу юлы чаңгыга районыбызда яшәүче 6000нан артык кеше басты. Мирный һәм Искезәй бистәләрендә яшәүчеләр, авыл җирлекләре һәм барлык гомуми белем бирү мәктәпләре коллективлары да сәламәт яшәү рәвешен яклауларын раслады бу көннән. Чаңгы юлы 2022 акциясендә катнашкан һәркемгә диплом, бердәм баш киемнәре һәм истәлекле брелоклар тапшырылды. Адилә Абраханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.